Зей политехник колледж студентлары коррупцияга каршы сәясәт буенча белемнәрен сынады. Коррупцияга каршы биатлонны Зей районы башлыгының яшьләр сәясәте буенча ярдәмчесе вазифасына игълан ителгән конкурста катнашучы Данил Багурин оештырды. Организаторами данного мероприятия являются Әлеге чара коррупцияга каршы бирмәскә алмаска республика яшьләр программасы кысаларында Татарстан Республикасы яшьләр эшләре министрлыгы белән берлектә яшьләр эшләре буенча федераль агентлык ярдәмендә оештырыла, ди Данил Багурин. Чара спикерлары коррупцион хәрәкәтләренең кеше язмышында чагылышы турында аңлаттылар. все бьет же по репутации. Антикоррупция җитди тема, сезгә чынбарлыкта аның белән очрашырга язмасын. Мин беренче чиратта сезне үз-үзегезгә намуслы булырга чакырам. Башкаларга игътибар итмәгез, беренче чиратта үзегез турында уйлагыз. Дөрес булмаган гамәлләр сезнең һәм гаиләгез репутациясенә суарга мөмкин, ди Ростислав Аладышкин. Именно регион. Коронавирус пандемиясенә карамастан Татарстан социаль-икътисади үсеш буенча лидер булып тора. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә безнең регион коррупция фактларын киметүдә булганның барында эшли, ди Сергей Максимов. Чарада Фарпост учреждениесе директоры Алексей Алексеевның да бу уңайдан студентларга әйтер сүзе күп булды. Ачык диалог барышында анда катнашучылар борчыган темага җаваплар алды. Аннан алар командаларга бүленеп коррупциягә каршы тема буенча бәхәсләште. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.